Татарстаннан, Россия төбәкләреннән, Үзбәкстан, Һиндстан, Гыйрак, Сирия, Мозамбик, Алжир, Ганадан, төрле илләрдән булсалар да, аларны Казан дәүләт университеты берләштерә. Бүген 50 иң яхшы студентка кызыл дипломнар тапшырылды. Бу буын тарихка кирип калды, ди ректор Илшат Гафуров. За этот период мы научились выживать и практически ни на один час не прекратили образовательный процесс. Пандемия чорында без укытуны 1 сәгатькә дә туктатмаска тырыштык. Сезнең кебек тырыш, актив студентлар булмаса, бу эшне башкарып чыга алмас идек. Исәнлек саулык сезгә. Узын гомер, гаилә бәхете. Будьте здоровы и счастливы. Хуҗиякбар Вәлижонов 6 ел элек Казанга Үзбәкстаннан килә. Табиблар гаиләсендә үскән егет үзе дә ак халат кияргә хыяллана. Фундаменталь медицина һәм биология институтында укыган елларны сизми дә калдым ди. Киләчәккә максаты кан тамырлары хирургы һөнәрен үзләштерү. Я приехал сюда, учился на английском языке. Беренче 3 елын инглиз телендә укыдым. Бик авыр булды. Анатомия, гистология белән бәйле терминнарны өйрәнүем мәңгегә истә калыр. Эльвина Мингалимова кечкенәдән укытучы булырга хыяллаган. Курчакларын утыртып, аларга дәрес бирүен искә төшерә. Тактага язып, дәфтәрләргә язып, курчакларымны утыртып, уйныйдым алар белән, урышайдым да аларны, бишеләр дә, икеләр дә куя идем. Бу җырны Гана Республикасы студентлары яратып башкара икән. Рита Тинкаранг Көнбатыш Африкадан, әнисе укытучы, әтисе инженер. Рита кызыл дипломлы мәдәният ара багланышлар белгече. Казан йөрәгемне яулады ди ул. К счастью, у меня был один знакомый, который тут учился. КФУны миңа бер танышым тәкъдим итте. Казанны университетны мактап туя алмый иде. Хәзер мин дә төгәл әйтә алам, монда килеп укуыма бер дә үкенмим. Быел КФУны 9000 студент тәмамлый, 6000 бакалавр, калганнары магистр һәм төрле белгечлекләр. Хәзер университет беренче курс студентларын кабул итәргә әзерләнә. Быел бюджет урыннарының гомуми саны 7500-нан артык. Бик популярный һаман медицина безнең. Менә бу пандемия вакытында кеше сизде аның кирәклеген. Укытучылар әзерләй торган направлениеларда зорайда бер 400 бюджет урынга, инженерный направление һәм IT направлениелар. Быел чит ил абитуриентларыннан да гаризалар саны арткан. Әлегә КФУда башка илләрдән 10,500 студент белем ала. Алия Хәйретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.